Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ihim ajma'in. 615 yıl Peygamberlikning 5-yılı barganda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ge һәм аның сахабаларына карата кысырыклаулар көчәеп китте. Кысырыклаулар шул кадәр көчәя, ләкин Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга әле ачыктан-ачык булган аятлар инми. Әле шушы кысырыклауларның чыгу җаен Аллаһ Тәала күрсәтми тора. Шушы авыр вакытларда Кахф сүрәсе иңә. Кахф сүрәсендә 3 кысса бар. Беренчесе залим патшадан качкан мөмин егетләр турында. Алар мәгарәгә кирип качалар һәм инде менә шу авыр вакытларны кичерәләр, авыр вакытларны үткәрәләр. Шушы аятларда, шушы кыссада димәк Аллаһ Тәала ишара кыла, ягъни киная белән күрсәтә. Аллаһ Раббыбыз көфер җиреннән динне саклап күчү рөхсәт ителгәне, ягъни иминрәк булган җиргә, кафирлек баскан җирдән инде кафир җиреннән имин җиргә күчү рөхсәт ителгәнлеге турында. Шуннан анда икенче кысса бар, бу Муса алейхиссалам һәм инде Хизр турында. Анда инде Муса алейхиссалам Хизр пәйгамбәргә ярып китә һәм инде берничә әйбергә шаһид була. Мисал өчен ул хәерчеләрнең көймәләрен тишә һәм инде аларны куган җирдән куган авылда инде җимерелергә торган стенаны ныгытып куя һәм инде беренче карашка бу әйберләр аңлаешлы булмаса да, соңыннан шы Коръәндә аңлатыла. Хәерчеләрнең кәсепләре шушы көймә булган бәндәләрнең көймәләрен тишүнең сәбәбе Аллаһ Раббыбыз Коръәндә аңлата. Аның сәбәбе шул иде ди, ул җирлектә дә залим патша бар иде, һәм ул һәрбер дә яхшы булган карапларны, көймәләрне җыя барды ди. Һәм инде Хизр шушыны тишеп инде аны ямагач көймәне, ул инде патша тарафыннан алынмый, ләкин әле ул эшкә яраклы була. Һәм шулай инде начар диварны ныгытып куйды, аның астында алтыннар, хәзинәләр бар иде. Ул 2 ятим баланыкы иде. Ул ятим балаларның әтиләре салих бәндә иде ди. Ягъни изгелекле бәндә иде. Һәм кешеләр менә шу ятимнәрнең малларын алмасын өчен Хизр нашны ныгытып куйды. Ягъни шушы аятлардан нинди нәрсә аңлаешыласың? Вакыйгалар инде тышкы яктан гына вакыйгаларны бер вакытта да бәяләп бетереп булмый. Аның ичке бер хикмәте булырга мөмкин. Өченче кысса анда Зөлкарнайн турында, ничек инде ул халыкларга ярдәм итте, ничек ул гадил булды, һәм инде бер халыкны алар көчкә сөйләшәләр иде ди Коръәндә әйтелгәнчә. Алар инде Яҗуҗ һәм Маҗуҗләрдән зарландылар. Һәм Зөлкарнайн шушы Яҗуҗ белән Маҗуҗ арасын, ягъни халыклар һәм Яҗуҗ белән Маҗуҗ арасын тимер эретеп, тимер катнашмасы белән бакыр катнашмасын эретеп стена курды. Һәм инде ул бик каты, ныклы стена булды. Бу аятлардан аңлашыла ки, җир ул Аллаһ Тәаләнеке һәм ул аны бары кемгә теләсә шуңа бирә, ягъни хакимлекне кемгә теләсә шуңа бирә. Уңышка ирешү бары тик иман белән генә була ала. Ягъни мөмин мусульманнар гына, Аллаһ Тәаләне бар һәм бер дигән бәндәләр генә, кыямәт көне ашанган бәндәләр генә ахыр чиктә уңышка ирешәчәкләр. Шушындый аятлар инде һәм инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аңлады. Шу аятлардан димәк бик каты кысырыклаулары сәбәпле Курайшларның инде Мәккә әһелләренә инде күчеп китү рөхсәт ителгәнлеге турында. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга билгеле иде Асхама дигән Негус инде әйтүбезчә титул, шундый Эфиопия Хабашстанның хакиме Асхама иде. Ул бик гадел, бик яхшы кеше иде, христиан насара иде һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга аның гаделлеге билгеле иде. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямның рөхсәте белән 12 ир һәм 4 хатын-кыз хиҗрат кылалар. Бу инде мусульман илендә беренче хиҗрат дип атала. Ул Мәккә мукаррамадан инде Хабашстанга, Эфиопияга күченеп китү. Буларның инде җитәкчеләре булып Госман ибн Гаффан радиллаһу анһу булды һәм инде
алар арасында инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның кызы Рукая да бар иде. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аларны инде Ибраһим гаиләсе белән чагыштырды. Мәккәлеләр, мусульманнар төнлә караб белән китеп калалар һәм инде Мәккә мөшрикләре моның турында соңына белеп калдылар. Ләкин Хабашистанга барып урнашкач, күпмедер вакыттан соң Курайшлар бөтенесе ислам динен кабул иткән дигән хәбәр килеп ирешә. Һәм инде мусульманнар кире кайту юлына чыга. Эш шунда ки, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт Кәгъбәтуллага килә һәм анда мөшрикләр җыелып утыра иде. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям алар янына килде һәм Нәҗм сүрәсен укыды. Һәм Нәҗм сүрәсендә Аллаһ Тәала азакта кыямәт турында сөйли башлый һәм инде мөшрикләр тыңлап утыралар. Алар инде йотылып, тәэсирләнеп тыңлыйлар һәм инде иң азакта Аллаһ Тәала бөтен кешеләргә инде әмер бирә: Аллаһ Тәаләгә сәҗдә кылыгыз һәм аңа гына гыйбадәт кылыгыз дип. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям шушы аятларны укып бетергәч, үзе сәҗдә кыла, аңа ияреп башка мөшрикләр дә сәҗдә кылалар. Һәм инде менә шушы хәбәр Эфиопиядагы мусульманнарга барып ирешә, мөшрикләр ислам динен кабул иткәннәр дип. Ләкин алар инде менә шу сәҗдәсен кылалар һәм инде менә шу мәҗлескә, шушы җыелышка килмәгән мөшрикләр аларны инде тәнкыйтьли башлагач, нигә сез динегездән чыктыгызмыни, Пәйгамбәр Мөхәммәднең диненә иярдегезмени, Мөхәммәднең Раббысына сәҗдә кыласызмыни дип тәнкыйтьли башлагач, алар әйттеләр: "Юк" ди. Ягъни алар алдадылар, үзләрен акларга тырышып: "Юк, Мөхәммәд безнең илаһларыбызны алар ди югарыда оча торган кушлар, аларга сәҗдә кылырга кирәк" дип әйтте һәм сәҗдә кылды ди. Бездә исә аның артыннан сәҗдә кылдык ди. Бу инде ышанычлы булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны ялганга чыгарган, Аллаһ Тәаләнең аятларын ялганга чыгарган бәндәләр өчен инде бу гаҗәп хәл түгел иде. Аларга мондый алдау ул бер нәрсә дә түгел иде. Һәм инде менә шу Эфиопиядагы кешеләр, сахабалар инде әкренәп кайта башлыйлар, ләкин кайтып җиткәндә билгеле була, аларга каты эзәрлекләр тагы да көчәйгәне. Һәм инде кайберсе кайтып җитмичә кире бурла, кайберәүләре исә абруйлы Мәккәлеләрнең ярдәмен сорап, инде алардан ярдәм сорадылар һәм аларның җитәкчелеге астында Мәккәгә керделәр. Булар инде кайтып җитәләр Шәввал аенда. Шуннан соң 83 ир һәм инде 18 хатын-кыз Эфиопиягә, Хабашистанга икенче тапкыр һиҗрәт кылалар. Ләкин инде бу һиҗрәт кылу авыррак шартларда үтә. Аллаһ Тәаләнең рәхмәте белән инде Аллаһ Тәалә аларга җиңеләйтә һәм алар исән имин янәдән Хабашистанга барып җитәләр. Курайшлар Хабашилар янына ул вакытта әле диндә булмаган Гамр ибн ал-Гас һәм Абдулла ибн Рабигаларны җибәрәләр. Гамр ибн ал-Гас ул бик каты сияси була. Ул бик акыллы кеше була. Һәм инде аларны бүләкләр белән җибәрәләр. Булар менә шу Негосның епископлары янына керәләр. Алар белән сөйләшкәч, тегеләре дә инде ризалашалар. Курай менә шу Мәккә мусульманнарын кире Мәккәгә куырга кирәклеге турында. Һәм инде Негос янына ук барып керәләр. Негос исә аларны кабул итә. Шушы Гамр ибн ал-Гас һәм инде Абдулла ибн Рабига кыйммәтле бүләкләрне өләшеп чыккач, әйтәләр: "Сезнең илегездә безнең арабыздан киткән кардәшләребез ди яшәү урыны тапкан. Алар ди безнең диннән чыктылар, ләкин синең дә динеңне кабул итмәделәр. Алар безнең динебезне хурладылар, алар безнең ата-бабаларыбызны адашкан дип атадылар һәм инде безнең сыннарга гыйбадәт кылмыйлар. Шул ук вакытта алар сезнең дә диндә түгел ди. Шулай булгач безгә аларны кайтар ди." Бу вакытта инде Негосның епископлары әйе алар дөрес сөйлиләр дип инде тәкрарлап торалар. Һәм әйтүгезчә Негос ул бик каты гадел кеше иде. Бөтен мусульманнарны чакырып китерде һәм инде сорады алардан: "Нинди ул сезнең дин ди? Сез үзегезнең халкыгызның динегездән дә ваз кичкәнсез, минем дә динне кабул итмәгәнсез" ди. Һәм инде бөтенесе исеменнән Җафар ибн Аби Талиб сөйләргә чыга. Җафар ул Гали радиллаһу анһуның абыйсы була, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның ике туган инесе була. Җафар чыга,
Ey патша ди, biz haram aşı idik, haram işe idik. Biz de үләксәләр ашый идек, biz bir-birimizni үтерә идек, biz бузыклыклар кылып яшый идек, безгә риба балын ашау бернинди дә шиктә, бернинди дә кыенлык та тудырмый иде ди. Һәм безнең арабыздан, шушылай итеп яшәп ятканда, безнең арабыздан үзенең тугрылыгы белән билгеле булган Мухаммад алейхиссаламны Аллаһ Тәала дип пәйгамбәр итеп сайлады. Һәм ул безгә бары тик бер Аллаһ Тәаләгә генә гыйбадат кылырга, туганлык җепләрен ныгытырга кушты ди, һәм нашы үләксәләрне ашамаска кушты. Шушы әйберләр белән чыккач, шушы әйберләрне biz аннан кабул иткәч, динне кабул иткәч, безнең кардәшләребез, безнең туганнарыбыз, безнең милләттәшләребез безне кысырыклый башладылар. Biz аларның диненнән чыгу сәбәпле ди. Һәм инде Негус әйтә, ул алып килгән бер нәрсәне миңа укый аласыңмы ди. Ягъни Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга ингән бер нәрсәне укып китә аласыңмы ди. Һәм инде Җафар Мәрьям сүрәсенең баштагы аятларын укый. Мәрьям сүрәсенең баштагы аятларында Яхья алейхиссаламның туу тарихы турында языла. Бу аятларны тыңлаганда Негусның күзеннән яшьләр килә һәм хәтта аның яшьләре сакалларын юшлата. Аның тирәсендә утырган bütün епископлар да елыйлар һәм инде әйтә, бу ди, ягъни Коръан һәм инде безнең китабыбыз ди, аның чыганагы бердер ди. Ул Аллаһ Тәаләдән ди. Шуңа да ди, сез минем илемдә рәхәтләнеп яши аласыз, сез минем илемдә иминлектә булырсыз ди. Шушы җыелыштан инде Гамр ибн ал-Гас һәм Абдулла ибн Рабига чыгалар һәм Гамр әйтә, Аллаһ белән ант итәм ди, мин иртәгә шундый эш эшләячәкмен ди, аларны бу илдән куып чыгарачаклар ди. Абдулла әйтә, бәлки кирәкмидер ди. Ләкин Гамр әйтә, иртәгәсе көн җитсен, мин янәдән керәм ди. Икенче көнне исә Гамр ибн ал-Гас янәдән керә Асхама янына һәм инде әйтә, алар ди, шушы безнең якташларыбыз, безнең инде кардәшләребез Гайса алейхиссалам турында ниндидер бер начар әйбер сөйлиләр ди. Негус янәдән бүтән епископларын җыя һәм инде бүтән мөселманнарны чакырып кертә. Һәм инде мөселманнар исеменнән янәдән Җафар җавап бирергә чыга. Һәм Асхама сорый Гайса алейхиссалам турында. Мөселманнар инде бер сүзгә киләләр, ни генә булса да дөрестлеген сөйләргә дип. Һәм инде Җафар ибн Аби Талиб әйтә, biz ди ышанабыз ди, Гайса алейхиссаламның Аллаһ Тәаләнең илчесе икәнлегенә ди. Ул ди Расул ди. Һәм инде бу вакыт шушы әйберләрне тыңлап бетергәч, Асхама әйтте, валлаһи ди, Аллаһ белән ант итәм ди, ул нәкъ шундый кеше ди. Ягъни ул Аллаһның улы да түгел, Аллаһ Тәаләдән Аллаһ Тәалә белән тиңдәш тә түгел ди, ул бары тик Аллаһның илчесе ди. Үлүче булган зат ди. Ул дөрес аңлау ди, шулай булырга тиеш ди. Һәм инде епископлары бу вакытта мыркылдый башладылар, ягъни ризасызлыкларын белдерә башладылар. Соңыннан Мәрьям сүрәсеннән Гайса алейхиссаламның уку тарихын, соңыннан Мәрьям сүрәсен янәдән Абу Талиб, Җафар ибн Аби Талиб укып китә. Монда инде Гайса алейхиссаламның туу тарихы турында сөйләнә. Бу аятларны ишеткәндә янәдән Негусның күзенә яшьләр тулды, аның яшьләре сакалын чылатты һәм ул инде әйтте, шушы Курайшларга, Гамр ибн ал-Гаска һәм Абдулла ибн Рабигага бүләкләрен кайтарып, китегез безнең илдән ди, дөреслектә мин сезнең бүләкләрегезгә мохтаҗ түгел, Аллаһ Тәалә миңа ди, бөтенесен җитерлек итеп бирде ди. Бу бәндәләргә килгәндә ди, алар минем илемдә имин булырлар дип, шушыларны хурлык белән куып чыгарды. Мәккә мөшрикләре аңладылар. Аларның тәэсире бар тик Мәккә җирлегендә генә икән. Мәккәдән чыккач, аларның инде көче беткәнен, ягъни аларны башка җирдә тыңламаганлыкларын. Мәккә мөшрикләре ислам дине дәгъватын туктатуның ике ысулын күрделәр. Беренче ысул ул, яки Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзе баш тарта, шушы дәгъватыннан, ягъни мин өндәмим дип башлый. Яки икенчесе аны үтерү. Аны үтерү мөмкин түгел, чөнки Абу Талиб әле ул вакытта исән, Абу Талиб инде Мәккә җирендә иң хөрмәтле кеше, шуңа да инде аны үтереп булмый. Шуннан инде
Мөшрикләр Абу Талибка килеп карыйлар, делегация булып. Һәм аңа янылар. Син де энеңне туктатмасаң, без аны үтерәчәкбез ди. Абу Талибның күңеленә шик керә, чөнки инде ул картайып килгән була. Инде ул Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлламны яклый алмам ди. Һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәлламны чакырып китерә. Әйди, улым ди, син күрәсең, мин бөтен гарәпләргә каршы тора алмам, бәлки сиңа баш тартыргадыр шушы эшеңнән ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям Абу Талиб аңа бүтән ярдәм итә алмый дип уйлый, һәм инде аның күзенә яшь тула, һәм ул әйтә: "Аллаһ белән ант итәм ди, әгәр минем бер кулыма кояшны куйсалар, икенче кулыма айны куйсалар, ягъни бүтән әйберне миңа биреп бетерсәләр ди, һәм миңа ди шушы дәгъват эшеннән, дингә өндәү эшеннән баш тартырга кушсалар, мин ди әлбәттә кабул итмәсен монда бүләкләрне ди." Һәм инде чыгып китә. Шунда инде Абу Талиб аны туктата. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллямгә эндәшә һәм әйтә: "Син ди динеңдә, син үзеңнең эшеңдә нык бул, мин сиңа ди үлгәнче ярдәм итермен ди." Ләкин Мәккә мөшрикләре моның белән генә бирешмиләр. Алар янәдән бер егетне алып киләләр. Ул Әл-Валид ибн Әл-Мугираның улы иде. Ул инде иң яхшы яшь егетләрдән иде, көчле, акыллы, һәм алар шуны җитәкләп алып килделәр һәм Абу Талибка икенче тапкыр мөрәҗәгать иттеләр. "Менә Абу Талиб ди, безнең улларыбызның иң әйбәт улы ди. Без аны сиңа бирәбез, ул сиңа хезмәт итсен, син аны ничек теләсәң шулай итеп куллан. Ә син безгә ди Мөхәммәдне кулларыбызга бир ди." Һәм Абу Талибның мондый сүзләргә ачуы килде. "Субханалла ди, нинди начар тәкъдим белән килдегез сез. Мин сезнең улыгызны үстереп бирергә тиешмен, ә сез минем улымны алып үтергә тиешсезме ди. Мин сездән әлбәттә кабул итмим, мондый тәкъдимне китегез моннан" дип куып чыгарды Абу Талиб шушы килгән бәндәләрне. Мондый әйберләрнең инде нәтиҗәсе булып кысырыклауларның көчәюе тора. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллямның үзен бик каты кысырыклый башладылар. Мисаллар китереп китергә була. Мисал өчен Гутайба ибн Абу Лахаб, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллямның ике туган инесе. Бер вакыт килә һәм әйтә: "Мин ван наҗми иза хавагада шамым ди, сумма дана фатадаллага шамым ди." Ягъни шушы ингән Наҗм сүрәсенә дә ышанмыйм, гомумән бөтен Коръәнгә дә ышанмыйм ди. Һәм инде ул Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллямның күлмәген йырта һәм инде аның җилтерәтеп тотып битенә төкерә. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям әлбәттә инде буш калдырмый, ул әйтә: "Сине ди Аллаһ Тәгаләнең итләренең бер ите халак итсен" ди. Һәм күп тә үтми караван белән барган җиргә, Шам җирләренә барганда, шушы караванда инде Гутайба ибн Абу Лахаб та була. Шушы караван тирәсендә бер арыслан барлыкка килә. Гутайба шушы арысланны күрү белән әйтә: "Минем кардәшем, ягъни Мөхәммәд алейхиссалам, Мәккәдә булса да ди мине үтерде" ди. Бу аның каргышының нәтиҗәседер ди. Һәм инде кешеләр билгеле сакларга тырышалар, ләкин ничек саклап була, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире җитсә. Шушы ди бөтен кешеләр арасына үтеп, арыслан шушы Гутайбаның башын кабып йотты ди, һәм аны шулай итеп халак итте ди. Икенче бер мисал итеп Абу Җахлны китергә була. Бер вакыт мөшрикләр янында ул әйтте: "Мөхәммәд ди безне бик каты мыскыл итте. Аллаһ белән ант итәм, әгәр дә ул монда ди, ягъни Кәгъбәтуллаһка килеп, тагын бер кат ди сәҗдә кылса, мин ди иң зур ташны алачакмын һәм аның башын бәреп ярып үтерәчәкмен ди. Соңыннан сез ди нишләсәгез дә эшләгез, мине ди теләсәгез бирегез аның туганнарына, ягъни миңа да кыйсас кылсыннар, мине дә үтерсеннәр, миңа барыбер ди. Ләкин мин инде нокта куям бу эшенә аның ди." Билгеле инде мөшрикләр әйтә: "Юк ди, Абу Җахл, без сине ди беркемгә дә бирмибез, без сине сакларбыз" ди. Һәм шушындай начар әйберне ниятләделәр. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллям бер көнне килеп, мәчеттә инде намаз укый башлагач, сәҗдәгә башын инде җиргә тигергәч, сәҗдәгә киткәч, Абу Җахл иң зур ташны алды, зур ташны көчкә генә күтәреп алып килде һәм инде Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва сәллямгә таба юнәлде. Ләкин кисәк кенә ташны кырыйга ташлады һәм инде кулларын булгый-булгый кире артка йөгерде. Аның бите үзгәргән иде, аның битендә курку иде. Һәм аннан сорадылар: "Нәрсә булды сиңа ди? Барган җиреңнән кире курка-курка качтың" ди. Абу Җахл әйтә: "Минем каршымда ди андый зурлыктагы минем дияне күргән юк, шундый зур бер дия барлыкка килде" ди. "Әгәр ул мине ди кабып йотырга теләде" ди.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine anlata, bu Cebrail aleyhisselam idi de, eğer de Ebu Cehil mine tağı da yakınaygan bilsa, elbette olanı da yırtqalap taşlar idi de. Bir vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni müşrikler Ka'batullah teresinde eğlendirip alalar, ham indi anı sokmakçı bula başlayırlar, kıynamakçı bulalar. Şu birlerini ko'rgan Abu Bakr yugurib kelib, butunisining qo'llarini ola, "Nishlisiz siz?" de. "Rabbim Allah degan uchun siz de kishini o'tirisizmi?" de. Ham endi mushriklar butunisi Abu Bakr radhiyallohu anhu ga burildilar, ham uni qiynadilar. Shu qadar qiynadilarki, hatto aning bir nindi tiri esan yerda, ko'garmagan yerda qolmadi. Aning de shashina qog'ilsang shashlari quyila edi de. Shunday misollar qisiriqlarning kuchayuvine. 6. Lakin 6 peygamberlik yılında, bu endi 616 yıl bizim miladi kalendari boyuncha qaraganda bir shunday umid shotqisi borliqqa keldi. Abu Jahl Shiratdagi taqir Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga yonadi. Ham endi bir tosh olib uning bitine so'qdi. Rasululloh sallallahu aleyhi ve sellem'ning qoni ketdi. Ham endi shu hallarni bir xotin ko'ra, ham ovga chiqqan Hamza ibn Abdülmuttalib yanına yugura. Hamza Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin abisi bula, atisinin inisi, hem indi ikinci yaklap, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in süt tuğanda bula. Yani anı iki şuşunday jipler beylep tura. Hamzaga barib ayda, Abu Jahl senin de inikaşını soqtu diye. Hamza o en güçlü kişilerden bula, en güçlü Mekkelilerden bula, en mertebeli kişilerden bula. Hamza indi uğun askan kiyigine qayta, hem indi Abu Jahl indi maqtanib turganda, men de Muhammadning boshina so'qdim tosh bilan, andan qon ketdi deb turganda, sen narsa ishlading, menim inimni de, men aning dinida bo'la turib, menim ilimni ranjitdingmi deb Abu Jahlga endi jayasi bilan ketirib so'qdi. Abu Jahlning o'zining og'zidan qonlar ketdi. Mana bir so'z. Boshda ol inisining nashu ranjitlarına qarshi turib, men aning dinida deb aytdi. Inisin yoqlar uchun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni yoqlar uchun ol aytdi buni. Lakin Alloh taolo aning yuragin shu islom dini uchun ochdi. Ham endi mana shunday ko'rkam, kuchli kishining, g'ayratli kishining islom dinini qabul etuvi albatta bek yaxshi ta'sir etdi. Musulmonlar bek suyundilar. 3 kunda o'tmay tag'in bir shunday bek darajali, endi Hamzadan da yaxshiroq bo'lgan bir kishi tag'in islom dinini qabul etdi. Ol da bo'lsa Umar ibn al-Hattab radhiyallohu anhu. Tirmizida Ibn Abbasdan ham Anas radhiyallohu anhulardan keltiriladi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aytib duo qilgani: "Ey Alloh, islom dinin yoki Umar yoki Abu Jahl bilan nig'itsang edi" deb duo qilgani. Ya Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ustab qo'ya, qaysisi senga suyukliroq, shuning bilan de dinni nig'itsang edi deb. Ham Umar radhiyallohu anhuning dinga keluvi kesakkina bo'lmay, u oqirnab bo'ladi. Umar radhiyallohu anhu bek g'ayratli, qizib ketuvchan, fizik yoqdan da, ruhiy yoqdan da bek kuchli kishi bo'ladi. U endi musulmonlarga qarshi qattiq so'g'ishgan bo'la, ularni izarliklagan bo'la, ularni suqqan bo'la, yafalagan bo'la, lekin shu vaqtda anda bir g'ajab lanu hissi borliqqa keladi. Nishikdi qora qizdi, shu qadardi izarliklarga da qarshi turarlar, shu bek ozgina bo'lgan musulmonlardi. Lekin Umar radhiyallohu anhu shu birlarni ortiq o'ylamasga tirishib, endi u xamir bilan shuni tumalab qo'ya turgan bo'la. Günlerin bir gününde ul uyunda qolmay bara Ka'batullah'a. Tungi saatte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz o'qiy, namazda ul Haqqa surasini o'qiy. Ham endi Peygamber shu Umar radhiyallohu anhu Rasululloh sallallahu aleyhi ve sellem'ning Qur'on o'qigan ishda ham ayta: "Subhanallah" de. Bu chinatda Qurayshlar aytgancha shoir bit bu de. Bek usta o'qiy, nishik motirmining so'zlari de. Ham shundoq oyat Allah'ın rahmeti bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ayetlerini o'qiy: "İnnehu laqawlu rasulin karim ve ma huwa biqawli şair qalilan ma tu'minun" de. Dürüstlükte bu Kur'an de, hürmetli bulgan ilşinin sözleri de. Yani Cebrail aleyhisselam Allah Teala'nın sözlerini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e eriştirdi.
Аллаһ Раббыбыз шушы аятларда әйтә, ул ди шагыйрь сүзе түгел ди, бик аз сез ышанасыз ди. Гомар радиллаһу анху үзеннән генә эшеннән генә уйлап куя, бу бит ди сихерче ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям башка аятларын укый, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين. Bu sihirçi sözü түгел ди Аллаһ Таала бу сүрәдә. Бик аз сез зикр итәсез, Аллаһ Тааланы искә төшерәсез ди. Ул ди галәмнәрнең Раббысыннан ингән Коръандыр ди. Һәм инде Аллаһ Таала дәвам итә: "Валау тaqawwala алейна бa'дал aqawil لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Allah Rabbimiz ayta şu ayetlerde, eğer de Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de bizning isimden özünün sözlerini söylese, elbette biz onun on kulundan lektirip alır idik de muyunundağı kan tamirini keser idik diye. Yani bütün üstüde de Allah Teala'nın sözleri Muhammed aleyhisselam bir üstem idi Allah Teala. Hem de eğer de biz onu de halak itirge tırışsak de sizin aranızdan biri de onu saklap kala olmaz idi de. Dürüstlükte bu Kur'an takva bendeler için, Allah Teala'dan korkuşu bendeler için ol iskat şurudur de. Hem biz bilemiz sizin aranızdan şunu yalğanğa çıkarışlar turunda da de. Ol diye kafirlerge ol kıyamet gününde hasret bulacak. Yani Kur'an'a ışanmaganlar için, Allah Teala'nın emirlerine boysunmagan için indi alarga hasret bulacak. Hem onlar cehennemge kirlerdi. Allah Rabbimiz ayta bu dürüst bulan haklık. Yani bunun hak bulunda birinin şik yok diye. Hem de sen de Rabbinin büyük bulgan Rabbinin ismin maktap iske al diye. Hem Ömer radıyallahu anhu ayta şu vakitte benim konuğuma iman nuru kirdi diye.